Дуслар, сәлам! Без бүген Бөгелмә районының Татар Димскәе дигән авылына килдек һәм беләсезме ни өчен монда үзенчәлекле кешеләр яши? Һәм шуларның берсе Роза Рахматуллина. Ул киездән әле дә келәм баса. Аның коллекциясендә йөздән артык келәм. Шуны карарга, аның белән ныграк танышырга дип килдек. Тапшыруыбызны башлыйбыз. Роза апа, исәннәрмесез? Ничек хәлләрегез? Ниһаять, Роза апаны күрдек. Инде күптәннән танышасы килә. Татарстанда уникаль кеше инде ул. Келәмнәр баса. Аның коллекциясендә инде йөздән артык келәм дип беләбез. Роза апа, ничек хәлләрегез? Исән саулармы? Әле дә шөгыльләнәсезме шушы эш белән? Әле дә шөгыльләнәм, әле кышка карата инде. Басмам дип уйлаган идем быел. Менә сез килгәч, ничектер дәртләнеп киттем әле. Күз күрер. Өйдә басканда артык зурны басып булмый. Шул подарочный бәләкәй келәмнәр генә басам. Ә инде җәй көне мин өмә итеп, авылдашларны чакырып, авылда басу басарга теләүчеләр бар. Йон бәйрәмнәр дә оештырасыз бит сез авылыгызда, әйме? Менә йон бәйрәмнәр дә күрергә насыйп булды. Роза апа, сөйләп китәсезме инде? Менә келәмегезне күрәм, башта келәмнәрне карыйсы килә. Бу киездән басылган бит, шулай бит? Келәм үзе киез дип атала, баскан. Әйе. Ә сарык йоны только көзге сарык йоныннан басыла. Инде элекке басканнар натуральный кызгылт сарык җоны булган, шундый көрәнрәк, сероватый сарык йоннары булган һәм ак. Шуларның өчесеннән төрлечә басканнар. Дафак Рәхмәти минем ирем, мәрхүм булды 2007 елны. 1980 елны без киез келәмнәр баса башладык. Ә нәрсәдән тотындыгыз ул? Кемнең идеясе иде ул? Ни өчен менә шушы өлкә, ни өчен шушы юнәлеш? Безнең киез келәмдә, менә мин аларга кияүгә чыктым, аларның өендә киез келәм. Килеп кердем, шаккаттым. Ул менә шундый калын, җылы, рәхәт. И шуннан ниндидер нәрсә җитми кебек, икебез бергә бер көнне сөйләштек дә, осенняя выставка булырга тиеш Казанда. Шул күргәзмәгә без өч киез келәм эшләдек. 50 ел элек басылган беренче келәмнәрен алып чыкты ул, күтәреп күрсәтсәгез, Роза апа. Менә бу әниләргә багышлап ак йон эрләп утыра әни. Бу Дафак Рәхмәтинең әнисе, ләкин ул минем әнигә дә ошаган. Бәлки синекенә дә ошагандыр, әйме? Шулай. Менә монсы, күрәсез, җон эрли сандыкка утырган әни. Ә менә монсы әти. Карагыз, монда әти кеше нәрсә эшли? Кистек баскан. Ул кистекне баскач, менә менә шушындый әйбердә ышкып ныгыталар. Ак йон натуральный, менә монысы тоже натуральный. Менә коричневый. Монысы ничек маныла? Бу төсне китереп чыгарыр өчен кайнатасың имән кайрысын һәм имән кайрысына железный купорос или ржавые гвозди. Бросаешь, и получается, ничаклы ташлыйсың, килеп чыга зәңгәр. Иң кыены черновая работа. Это все я делала, черновую работу. Вот это грязную, осенняя шерсть. Там чего только нету, да? Юасың. Шуны юасың, чистартасың, язасың. Аннан 50 минут кайнатасың манганда. Ул киезгә әйләнә, аны киредән язасың. Аннан рәсемне ясыйсың, шул йон белән. Менә бусы нинди келәм, әй, Роза апа? Ох, моның төсе матур. Улымның келәме Будда храмы дип атала. Бу минем улым пәйгамбәрләр тарихын бик яхшы белә инде, ул шундый китап укырга ярата. Икенче гимназиядә, Казанның татар икенче гимназиясен бетерде ул, минем улым Атилла Рахматуллин. Шунда мин балаларга киез келәмнәр ясарга, чүлмәкләр ясарга, гипс кисәргә, таш кисәргә, шундый әйберләргә өйрәттем. Роза апа, менә монысы турында да сөйләп китегез әле. Бу нинди келәм? Бик матур, төсе матур моның. Әйе, бу зурлыгы искитмәле. Әйе, бу Дөфак Рәхмәти идеясы белән бу. Ләкин икебез бергә нитеп, берләшеп идеясын. Агыла да болыт агыла, Хәсән Туфан сүзләренә кебек, әйме? Әйе. Ә фактически бу безнең балачак хатирәләре, балачак уйлары. Менә монда болытлар алар фактически, әйме? Ә монда менә атлар. Менә бу менә ат чабучы. Безнең ген Космослар да әйе монда бик күп. Генада калган. Менә кара әле. Бөтенебез бу акчарлак. Монда безнең уже ниләр, карлыгачлар. Киез келәмне ясауның технологиясен дә бер-ике сүз белән аңлатып китсәгез, авыр эштер инде ул, аның үзенчәлеге күптер һәм менә бу ничектер башка төрле иттереп басылган, ясалган келәм. Әйе. Бу келәм менә болай ясау, ул сырмак дип атала. Ә менә мин элекке күрсәттем сезгә, алар ала киез. Ә бу ясала болай. Басыла ике генә киез. Менә берсе аның кызыл була. Менә монда инде. Берсе көрән. Көрән бу кызыл менә монысы ман алган инде, әйме? Ә көрәне чын сарык йоны. Әйе. Шуннан ике келәм басыла да, рәсем киселә. Бик үткен пычак белән. Һәм икесендә дә киселә. Көрәне дә киселә, кызыл да киселә. Һәм бер-берсенең алыштырып куела. Башта сарык йонын чистартасың, юасың. Юмыйча манып булмый. Ул пычрак төс була. Аннан соң 50-45 минут кайнатасың. Кайнар, Краска белән. Шуны киредән язасың. Минем ясап ясый яза торган әйберләр бар. Аннан соң рәсемне җыясың. Җон ничек басыла? Ул менә ул бит йон менә болай бер-берсенә керә. Шулай итеп бер-бер тотып тора үзен йон. И менә шулай итеп киез килеп чыга, соңыннан нык кына юасың инде. Шуны менә сабынлы су белән шушылай өстенә. Әйе, өстенә менә сибәсең. Аннан соң менә болай итеп. Менә нитәсең. Тарлыйсың. Әйе, менә шулай. Башта. Аннан соң бер-ике тапкыр шулай тәгәрәткәч, уже бәйләмичә, ул рәсем үзен уже нитте инде, монда сцепление дигән бер-берсенә керү барлыкка килде. Бәйләмичә, аннан инде менә болай итеп басасың, менә баса. Менә болай итеп бер-береңә тотынасың, ялан аяк. И башлыйсың, менә шулай итеп әйләндерәсең. Нәрсә өчен кирәк ул, Роза апа? Ул ныгый. Катты буларга тиеш. Катты булсын өчен. Моны кул белән генә эшләп, аяк белән генә эшләп була инде. Аяк белән дә, кул белән дә. Менә шушындый үзенчәлекле Роза апа белән бүген искитмәле оста, тәҗрибәле, бик күп белә торган, үзе тарихчы, үзе физик, математик, үзе лирик, шушындый үзенчәлекле эчкерсез кеше белән таныштык бүген. Роза апа, бик зур рәхмәт, вакыт кыска, монда көне буена килергә кирәк, диде ул. Исән булсак, җәй көне килеп, әле бәлки сезнең келәм баскан моментыгызда катнашып, тагын йон бәйрәмен күреп, тагын шушында шушы нигезгә килергә язсын дигән теләктә калабыз. Роза апа, уңышлар сезгә, исән булыгыз. Шушындый белгәнегезне киләсе буынга, оныкларыгызга, балаларыгызга, Татар Димскәе авылына гына түгел, ә башка Бөгелмә районының укучыларына да җиткереп калдырсагыз иде, чөнки менә мондый йолалар бетмәсен дигән теләктә калабыз. Алла бирсә булыр. Мин Фирүзә Хәмидуллина сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.